Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Яңа уку елыннан мәктәпләрдә гаджетлар куллануны тыярлармы? Дәүләт телләренә игътибар ни дәрәҗәдә булыр? Шулда мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе үтте. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. 43 елдан соң яңа сулыш 26-нчы комплекста балалар бакчасы капиталь төзекләндерелеп ишекләрен ачты. Туфан Миңнуллинның «Бер мәхәббәт кыйссасы» Чаллы Татар дәүләт драма театры Суар бистәсендә чыгыш ясады. Спектакльне Мәрьям Файрушина күреп кайтты. Чаллыда мәгариф хезмәткәрләренең традицион августа киңәшмәсе үтте. Бу ирешелгәннәргә нәтиҗә ясау, яңа уку елына бурычлар билгеләү вакыты. Анда уңышларны барлап калмадылар, кимчелекләрне хәл итү юлларында билгеләделәр. Лейсан Ханова дәвам итә. Конференция гадәттәгечә шәһәр балалар һәм яшьләр иҗат сараенда узды. Бина алдында интерактив мәйданчыклар эшләде. Алар укучыларның дәресләрдән тыш вакытларын ничек уздыруларын күрсәтеп тора. Быел мен беренче классның иң яхшы сакчысы бәйгесенә катнашып җиңү яуладым. Һәм Мәскәү шәһәрендә билгесез солдат кабере янында поста тору хокукына лаек булдым. Интерактив мәйданчыклар файда да урын алган иде. Мәгариф учреждениелары яңа уку елын нинди яңалыклар белән каршылавын тәкъдим итте. Әйтик, Мәләкәс аръягындагы 39-нчы мәктәптә үз радиостанцияларын булдыралар. Хәерле көн, исәнмесез, здравствуйте. Чего бы вы хотели пожелать нашим школьникам нашего города? Соңгы вакытта мәктәпләрдә мобиль телефоннар куллану мәсьәләсе тирәсендә бәхәсләр бара. Россиянең фән министрлыгы аларны шикләү буенча үз методик тәкъдимнәрен дә эшләде. Яңа уку елында әлеге мәсьәлә актуаль булып калачак. Заманча гаджетларны дәресләрнең нинди дә булса бер өлешләрендә кулланып, алардан үзләренә файдалы мәгълүмат алырга өйрәтсәк һәм аларны тиешенчә кулланырга өйрәтсәк, аңлатсак балаларга, киләчәктә аларның үзләренә уңайлырак булыр дип уйлыйм. Мәктәп бакчаларда балаларга дәүләт, рус һәм татар телләрен тиешле дәрәҗәдә өйрәтү дә мөһимлеген югалтмый. Бу юнәлештә эш дәвам итә, диде Татарстанның мәгариф министры урынбасары Илсур Хәдиуллин. Безнең төп максатыбыз ата-аналар белән эшләү, аларга аңлату, әле моңынчы бер генә кешенең дә үзенең туган телендә белем алып, туган телендә сөйләшеп, гореф-гадәтен саклап, аны яклап, аны әйтик буыннардан буыннарга күчереп, башка халыкларга күрсәтеп, аның белән горурланып яшәгән халыкның әле каяда булса читтә агынып ятканы, гомумән әйтергә кирәк инде, кырыйга чыкканы булмады. Иң борчыган мәсьәләләрнең берсе укучыларның сәламәтлеге. Статистика күрсәткәнчә, балаларның нибары 10% тулысынча сәламәт санала ала. Саулыкны ныгыту өчен физик активлык күбрәк булу, стресслардан саклана өйрәнү һәм дөрес туклану кирәк, ди белгечләр. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, быел 25 укучы бердәм дәүләт имтиханнарында 100 балл җыйган, 192 бала укудагы уңышлары өчен Россия медаленә ия булган. Узган ел белән чагыштырганда бу зуррак сан. Олимпиада хәрәкәте буенча да Чаллы калышмый, республикада укучылар 2нче урында бара. Август киңәшмәсендә Чаллының иң яхшы мәктәпләре исемлегендә тәкъдим иттеләр. Ул бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре буенча төзелгән 5 уку йорты республикада мактаулар исемлегендә. Среди 20 школ, выпускники которых достигли лучших результатов по русскому языку и математике, 4 учреждения из города Набережные Челны. Это гимназия 26, лицей 78, гимназия 76 и 57. Среди 10 гимназий Республики Татарстан лучшие результаты показали ученики 5 гимназий города Набережные Челны. Балалар бакчаларын капиталь төзекләндерү финиш сызыгына чыкты. Аларның күбесен әниләрне кабул итте инде. Бүген 26-нчы комплекстагы 54-нчы бакчада яңартылып, ишекләрен ачты. Ул танымаслык булып үзгәргән. Фасад та, җиһазлар да гел башкача. Учреждение 43 ел элек ачылган. Бу вакыт эчендә бер тапкыр да капиталь төзекләндерү булмаган. Ата-аналар үзгәрешләрне бик куанып кабул итте. Ремонттан соң әлбәттә бик матур булып калды. Кроватлар, яңа матраслар, вообще бүтән әйбер яңаны алганнар инде, бик матур. Быел капиталь төзекләндерү программасына шәһәрнең 9 балалар бакчасы кергән иде. Алар барысы да 1 сентябрьгә кадәр куллануга тапшырылырга тиеш. Тагын 30дан артык мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе ремонтка үз чиратын көтә. Яңа сәхнәдә спектакль куйдылар. Ярчал дәүләт татар драма театры артистлары Суар бистәсендә чыгыш ясады. Тамашачы игътибарына Туфан Миңнуллинның «Хушыгыз» дип исемләнгән әсәре буенча куелган «Бер мәхәббәт кыйссасы» спектакле тәкъдим ителде. Тамаша тулы залы җыйды. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Арыдым мин, туйдым.
дөньясының. Сәхнәдә Миләүшә төп героинyaның тормышы сурәтләнә. Рольне Татарстанның атказанган артисты Гөлфия Фәйзрахманова башкара. Яшь чактан ук танылган актриса булырга омтыла Миләүшә. Шуңа күрә туган авылыннан күченергә, анда сөйгән ярын калдырып китәргә мәҗбүр була. Алда аны уңышлы карьера һәм тамашачы мәхәббәте көтә. Тик героинyaның язмышында хөкем сөргән ялгызлык хисе бәхет китерми. Нәкъ менә шул вакытта тәүге мәхәббәте белән көтелмәгән очрашу була. Яшь героиняны Гөлинә Минхаҗева уйный. Спектакльдә кеше күп катнашмый, 4 кенә кеше уйный, җиңел кабул ителә. Бу безнең камерный спектакль. Шуңа менә бу пистә безгә бик тур килде. Камерный спектакль ул бик нечкә, ул аны тоярга кирәк. Мәсәлән, зур залда ул югалап калачак. Беләсең, Галимулла, мин бит сине төшемдә күрдем. Кызыл Тау мәдәният үзәге Суар бистәсендә 2016 елдан бирле эшли. Татар драма театр артистлары бирегә икенче тапкыр килә. Залда аншлаг, буш урыннар юк. Кызыл Тау үзәге исә бистәдә яшәүчеләргә, бала-чагаларга җәйге каникулларны күңелле үткәрер өчен шартлар тудырып тора. У нас здесь работает все лето игровая комната. Можно прийти поиграть в теннис, настольные игры. Еженедельно у нас работает досуговая площадка. Наши специалисты проводят детские мероприятия. Суар бистәсендә яшәүчеләр һәм бистә кунаклары өчен 29 августта мәдәният үзәгендә зур концерт узачак. Ул республика көненә багышланачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шәһәрдә шәһәр ветераннар советы рәисен сайладылар. 112 делегаты бер тавыштан Зөһрә Сәитова кандидатурасын яклады. Шәһәрнең ветераннар советы рәисе Рафик Имайкин үз теләге белән бу вазифадан китте. Зөһрә Сәитова моңа кадәр башкарма комитетының кадрлар бүлеге җитәкчесе булды. Ул муниципаль хакимият органнарындагы эшен лаеклы ялга чыгу сәбәпле тәмамлаган иде. Бизнесмен булган аннары илләр гизә башлаган. Чалга автостоп белән сәяхәт итүче Сергей Маслаков килде. Ул Россия шәһәрләре буенча йөри. Татарстанда беренче тапкыр, юлда инде 3 айга якын. Сәяхәткә Сергей Маслаков кесәсендә 100 сум акча белән чыгып киткән. Аның белән безнең иҗат төркеме очрашты. Сергей Маслаков белән безнең иҗат төркеме Җиңү паркында очрашты. Аңа 56 яшь. Мәскәү өлкәсендә туган, инде 34 ел Латвиядә яши. Элек аның үз бизнесы булган, әмма гомерен сәяхәтләргә багышларга теләве аркасында тормыш рәвешен үзгәртергә туры килгән. Инде күп җирләрдә сәяхәттә булган, Атлантик океанны да күргән. Хәзер сәяхәтче Тын океанга юл тотарга ниятли. Автостоп белән сәяхәт итә. Кыенлыклар шактый, аларга әзер булырга кирәк ди ул. Первое – это еда. Второе – это отдых, сон и гигиена. Да? То есть, когда я двигался на восток, то я пользовался специальным сайтом и находил для себя возможности ночевки в больших городах. Сәяхәтче маршрутны үзе сайлый. Чаллыга ул Ростов-на-Дону, Тамбов, Түбән Новгород һәм Казан шәһәрләрен узып килгән. Хәзер ул юлда танышкан, үзен хәлсезләнеп җирдә ятканда үлеменнән саклап калган дустында тукталган. Безнең шәһәрдә 16 августтан бирле. Челнинцы мне нравятся. Очень красивые люди, очень добрые, отзывчивые. У меня есть масса примеров уже, несмотря на то, что всего несколько дней здесь нахожусь, но масса примеров того, насколько это приятные люди и живут в приятном, красивом городе. Бер атнадан Сергей Маслаковның сәяхәткә чыгуына 3 ай була. Узакламый Уфага юл тотачак. Хыялы сәяхәтләре турында китап язу, бу эшкә ул кышка таба тотынмакчы. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Ирина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах Пеплас всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.